Sabadul Qanari телевизиясында атна информацион программасын башлыйбыз. Хәерле кич, исәнмесез безнең бүгенге чыгарылышта. Районыбызның 432 баласы белем иленә аяк басты. Мәктәпләрдә яңа уку елына чакырып беренче кыңгырау чыңлады. Крәнне авылы халкы өчен икеләтә сөенеш, республика көнендә яңа клуб ачылды. Су тормышның үзе. Саба районында саф сулы ямлы саба экологик проекты дәвам итә. Яңа уку елына старт бирелде. 2021-2022 уку елында 432 укучы тәүге тапкыр белем иленә аяк басты. Район мәгариф системасының статистик мәгълүматлары буенча 11 урта, 6 төп, 1 башлангыч мәктәп филиал, 1 гимназия, 1 лицей, 1 кадет интернат мәктәбе, 1 сәләтле балалар өчен фәннәрне тирәнтен үзләштерүче интернат мәктәп, Кызылмиша һәм Курсабашта сәламәтлек мөмкинлекләре чикле балалар өчен мәктәп-интернат бар. Саба гимназиясе районда иң күп балалы уку йорты. Быел 1 сентябрь белем тантанасына бирегә 1112 укучы килде. Шуларның 148-е беренче сыйныфлар. Аларның үзләреннән генә дә 5 яңа класс туплана. Гимназия уку елына укучыларына яңалыклар да әзерли. Барсы турында да киләсе хәбәребездә. Шәшәк тотып кулларга, биштәр асып иңнәргә без киләбез мәктәпкә. Ә мәктәп үз балаларын инде сагынган. Капкаларын киң ачып барысында бүген 1 сентябрьдә белем көнендә тәүге линейкага җыя. Һәркемдә зур дулкынлану. Озын-озак җәйге яллардан соң барысы да ят кебек. 11 сыйныфлар өчен бүген айруча да башкача. Гимназиядә соңгы 1 сентябрьләре бит. Бу уку елында тырышып, бердәм дәүләт имтиханнарын бирәселәре бар. Мин укырга әзер, бик күп әзерләндем, егыга да. Һәм быел күп зур балаларга бирәсе килә, һәм әти-әниләрнең ышанычын аклап әйтәсе килә. 11ләрнең үзләреннән битәр укытучылары яңа уку елын дулкынланып каршы ала. Ничә еллар дуслыкта, бер гаилә булып яшәгән малайлар, кызлар белән аерылу елы дигән оятка бар күңелдә ди Ләйсән Юнысова. Bütün ата-аналарга да күңел тынычлыгы, иман байлыгы белән балаларыбызның 11 шундай ответственный елында хәерле сәгатьтә дип укуларын башлауларын телим һәм инде уку елын бик җиңел, рәхәт иттереп үткәреп, Алла бирсә, имтиханнарны уңышлы тапшырып, алар барысы да әзерлекле, сөенеп тагы шушы мәктәпкә аттестатлар алырга килүләрен телим. Bütün ил көнгә тынычлык, тазалык, байлык һәркемгә дәгән һәм рәхәт яшәүләрен телим. 1 сентябрь тәүге балаңны 1 сыйныфка алып килгәндә айруча шатлыклы тантана. Һәм ул гаилә өчендә зур вакыйга ди Мәдинә Сафина. Беренче тапкыр улыбызны, беренче класска төпле адымнар белән бик дулкынланып укырга бирергә дип килдек. Шушы бәйрәмне дулкынланып көттек. Үзебез укыган кебек. Шуңа күрә улыбыз матур гына, әйбәт кенә укыр дип өметләнеп калабыз. Беренчеләр өчен мәктәп уку йорты. Биредә бары тик тырышырга кирәклекне аларга бакчадагы тәрбияче апайлары бик ныклап төшендергән. Мин тырышып укыйчакмын, бишлегә укыйчакмын. Диназның укытучысы Зилә Исрафилова өчен дә бүгенге тантана бик дулкынландыргыч. Ул 1 хезмәт елын башлый, тәүге сыйныфын туплый. Шуңа барыбызга да тырышасы була инде ди. Бу 1 сентябрьне минем өчен беренче эш көнем дип тә атырга була, чөнки мин менә 1 тапкыр эшкә керәм, 1 классны алам, 1 Б классын алам. Безнең класста 21 бала, 13 малай, 8 кыз булачак. Шушы 1 сентябрьдә барлык үземнең коллегаларга һәм дә инде балаларга, ата-аналарга шушы 1 сентябрь бәйрәме аларга бәхет китерсен. Исән-сау укырга, исән-сау яшәргә һәм бишле билгеләренә генә укырга дип телим. Гимназиядә тәүге линейка тантаналы шартларда башланып китте. Укучылар үз сафларына горур басып беренчеләрне кабул иттеләр. Нәни, малай кызлар укытучы апалары озатуында мәйдан әйләнеп урыннарын алдылар. Директор Айнур Шаймарданов һәркемне кайнар котлап бүгеннән белем иленә дәште. Тырышып укырга чакырды. Минем уйлавымча, әлеге укучылар үзләренең класс җитәкчеләре белән берлектә гимназияның иң уңган, тырыш, тәртипле укучылары булып үсерләр дип ышанып калам. Шулай ук безнең белән бүген 11 класс укучылары
гимназияга соңгы билим бәйрәменә җыелдылар. Безнең алда иң җаваплы ел, минем уйлавымча, укучыларыбыз җаваплы килеп, ел ахырында аларның зур уңышлары белән барыбыз да котларбыз дип ышанып калам. Хөрмәтле коллегаларны бәйрәм белән котлап, аларның барсына саулык, сәламәтлек телим, түземлек, сабырлык, барыбызга да иҗади уңышлар насип булсын. Бәйрәм белән барыгызга. Район башлыгы урынбасары Расих Закирҗанов та бәйрәм шатлыгын укучылар белән бүлеште. Башыгызда тәбрикләп китәм сезгә. Киләчәккә уларыгызда бик яхшы оценкалар белән генә ата-аналарыгызны сөендерүен теләп калам. Тәртипле, әдәпле балалар булырсыз дип ышанып калам. Мәктәпкә барамын мин беренче тапкыр бүген. Бу бит минем иң шатлыклы ничә ел көткән көнем. Мы уже все буквы знаем, научились мы читать, мы по пальцам сосчитаем. 1, 2, 3, 4, 5. Говорят в городах, разгуляет детвора, и играют, и смеется вместе целая страна. Дети всех городов, разных улиц и дворов, быстро вырасти мечтают, в небо улетают за своих островов. Беренчеләр бүген бик шатлар. Алар җырлый да, бии дә, шигырь дә сөйли. Мәктәп дигән белем илендә әле аларны уку дәврендә бик күп кызыклар көтәчәк. Алифбаның серле битләренә керү өчен тел ачкычы кирәк. Һәм бүген ул ачкыч беренчеләрнең кулларына тапшырылды. Бик тәэсирле, дулкынландыргыч мизгелләр. Укытучы апалары белән дуслыкта, бердәмлектә булганда, әлбәттә, балалар өчен белем иленең бөтен ишекләре дә ачылачак. Сагындырган кыңгыраучыңа. Ул белем көне тантанасының соңгы аккорды. Менә хәзер барысында яңа уку елына дәшеп дәрескә чыңлады. Яңа уйлар, яңа планнар, яңа өметләр белән балалар үз класс кабинетларына ашыкты. Ә бу елгы уку елында гимназия укучыларына яңалык әзерли. Гимназия базасында үсеш ноктасы фәнни-гамәли уку үзәге ачыла. Бу үзәкнең юнәлеше биология, химия, физика фәннәрен тирәнтен үзләштерү. Аның җитәкчесе итеп укыту эшләре буенча директор урынбасары Фәридә Соңгатуллина билгеләнә. Бу үзәк безнең федераль программа нигезендә барлыкка килде безнең базабызда, гимназия базасында. Күп кенә чыгымнар кертелде, ремонт үткәрелгән. 3 кабинет физика, химия һәм биология кабинетларында капиталь ремонт үткәрелде. Район бюджетыннан мебель белән тәэмин ителде, ә инде федераль бюджеттан иң перспектив, иң яхшы җиһазлар белән тәэмин ителде. Бу җиһазлар ярдәмендә укучыларыбыз яңадан яңа уңышларга ирешер дип ышанып калам. Чөнки бу кораллар, җиһазлар безнең практик юнәлешне ачып җибәрергә ярдәм итәчәк укучыларга. Укыту эшчәнлеге зур тизлекләр белән алга барган заманда мәктәпкә мондый яңалыклар килеп керү шатландыра әлбәттә. Бу укучыларны белем аларга тартуның үзенчәлекле бер алымы да. Менә бүген үк алар яңа кайткан приборларны кулларына тотып танышу, сынауларны да уздылар. Алга таба инде дәресләрдә алган теоретик белемнәрен практика белән бәйләп яңадан да күбрәккә төшенәчәкләр. Бу ярты еллыкта үсеш ноктасы проекты белән 5нче сыйныфтан алып 11гә кадәргеләр укый. Киләчәктә башлангычларны да җәлеп итү турында уйлыйлар. Шулай ук мәктәпкәчә яшьтәгеләрне дә бала һөнәр юнәлеше буенча кызыклы фән дөньясына тарту эшчәнлеге карала. Шәмәрдәннең үсеш лицейы яңа уку елын 2 зур үзгәреш белән каршы алды. Беренчесе туклану блогында ремонт эше башкарылып, яңа җиһазлар кайтартылу булса, икенчесе коллектив белән яңа директор җитәкчелек итәчәк. Алдагы сюжетта бәйрәм линейкасыннан әзерләнде. Шәмәрдәннең үсеш лицейында бу уку елында 786 бала белем алачак. Аларга иң элек хәйр фатиханы имам Дамир хәзрәт Газизов бирде. Һәрбер эшне Аллаһ Тәгалә үзенең гыйлеменә төргән. Шуңа күрә уку бик кирәкле әйбер. Сез укуны яратырга тиешсез.
Һәм инде һәр вакытта бисмиллахызны әйтеп, Аллаһ Тәгалә миңа хәерле гыйлем бир, җиңеллек бир дип авыр вакытта үзегезне кулга алып, инде ярдәм сорап билмәгән вакытыгызда кат-кат сорап инде укытучыларыгыздан, әти-әниләрегездән алга таба һәрберебез үзебезнең вазифасын белеп, матур итеп мөгамәләт күреп яшәргә тиешбез. Бәйрәм линейкасында район башлыгы Раис Миннеханов та катнашты. Иң түрдә ветеран укытучылар, эпидемиологик вазгыятькә бәйле рәвештә әти-әниләрнең күпчелеге быел тантананы читтән генә күзәтте. Лицей белән яңа директор Илфат Мөхәммәтов җитәкчелек итәчәк. Хочу всех поздравить с этим замечательным праздником, с Днем Знания. И в первую очередь, конечно же, хочу поздравить наших первоклассников. Ребята, у вас сегодня особенный день. Сегодня вы вступаете в нашу дружную лицейскую семью. Пусть она станет для вас вторым домом. Впереди вас ждут новые открытия и новые знания. Желаю вам здоровья, сил и уверенности в себе. Ну и, конечно же, хочу пожелать не менее огромных сил и уверенности нашим будущим выпускникам. Ребята, сегодня вы стоите на пороге новой жизни. Пусть этот год будет самым успешным и самым плодотворным. Уважаемые родители, бабушки и дедушки, которые с трепетом пришли на этот праздник, желаю вам крепкого здоровья, и пусть ваши дети радуют вас своими успехами. Уважаемые мои коллеги, и вас поздравляю с этим замечательным праздником. Желаю вам крепкого здоровья, сил, терпения и творческого вдохновения в новом учебном году. Кешелек дөньясы яңа цифрлаштыру, роботлар чорына атлый. Шуңа да карамастан балаларыбыз гореф-гадәтләр, йолаларны белеп үсәргә тиеш. Бу сүзләр район башлыгы чыгышыннан. Үзеңнең тазалыгыңны, белемеңне сатып алып булмый. Ул үзеңнән тора, син ничек булдырасың, шуның белән яшисең. Инде шул ук вакытта безнең белем генә түгел, шул һөнәрлеккә районыбызда бу мәсьәләдә күпмедер эшләнә. Хөрмәтле җитәкчеләр, сезгә бик зур рәхмәт. Менә җәйге периодта безнең балаларыбызда күпмедер һөнәргә өйрәтү, эшкә өйрәтү. Без ничек туплыйбыз балаларыбызны, киләчәктә алар хезмәтне ярату һәм инде аны төгәл эшләү ул безнең кулда. 11 сыйныфта 29, 9да 74 бала белем алачак. Алар өчен тормышларында иң җаваплы ел башлана. Имтиханнар бирү, булачак һөнәрне сайлау. Чыгарылыш сыйныф укучылары үз канатлары астында иң элек беренчеләрне белем йортына озатты. Алар өчен бу лицейда соңгы белем бәйрәме булса, 93 бала өчен мәктәп еллары әле башлана гына. Алар 4 сыйныфка бүленеп белем алачак. Гомер тиз үтә, хәзер бигрәк тә. Әле яңа башланган уку елының ахырына якынлашканын сизми дә калачакбыз. Иң мөһиме балалар исән-сау булсын, фаҗигаләр бүтән кабатланмасын. Укытучылар да, балалар үзләре дә белем иленә шундый сүзләр белән атлый. 1 сентябрь белем бәйрәме уңайыннан әзерләнгән материаллар белән таныштыруны дәвам итәбез. Безнең иҗат төркеме Түбән Шытсу төп мәктәбендә дә булды. 2 катлы мәктәп капиталь ремонттан соң укучыларны кабул итәргә тулысынча әзер. Әлфия Мөбәрәкова сюжеты. Түбән Шытсу төп мәктәбе 2021-2022 уку елын зур яңалыклар белән башлап җибәрде. Мәктәп бинасына төзелеп файдалануга тапшырылганнан соң беренче зур ремонт үткәрелде. Ә икенчесе мәктәпкә яңа директор белгеләнде. Коллектив жылы матур каршы алды. Бергә коллективка тыныч, матур, бер-беребезне аңлап эшләргә язсын. Уңмасын. Барысы да уң булсын. Мәктәптә быел 51 укучы белем алачак. 5 укучы 1 сыйныфка укырга килде.
Білім бәйремене олар барсы да төп мәктәп қаршына жиылдылар. Илшат Шарифуллин жетекшілігіндегі ойын құраллары ансамблі тантаналы линейканы ашып жіберді. Оннары сөз ауыл мулласы Фәниз Ғилімхановқа берілді. Ол білім елінде оңышлар тіледі, дин юлында да бірге болайық дейді. Оқушылар жәйгі каникул күнлерінде ял иту белән бірге хуҗалыкта намуслы хезмәт иткәннәр. Каникул чорында безнең инде кайбер укучыларыбыз инде 40 көн, аннан да артыграк эшләүчеләр булды. Ул шулай булсын, бергә матур итеп, инде эшләге язсын. Чөнки инде матур итеп эшләгән вакытта аның киләчәк инде яхшы булачак. Флорид әфәнде аннары укучыларга акчалата бүләкләр өләшеп чыкты. Бірінші сынып оқушыларына сумкалар тапшырды. Уку елына біз зор шатлыклы вакыйгалар белән аяк атлыйбыз. Ул беренчесе әлбәттә шушы мәктәптә зур ремонт эшләре башкарылды. Икенчесе инде узган уку ел белән чагыштырганда балалар саны артты безнең, әзмәкмә Аллага шөкер. Өченчесе ул әлбәттә укытучылар коллективына яңа укытучыларыбыз килде, яшь белгечләребез. Алга таба инде әлбәттә шатлыклы вакыйга ул безнең исән-имин шушында җыелу, җәйге чорны исән саугына тәмамлап, ял итеп дигәндәй матур гына шушы бәйрәм чарасына җыелу, шулай зур вакыйга. Әлбәттә, әлеге шатлыклы вакыйгаларга уку елы дәвамында өстәлеп торсын иде. Укыту эшчәнлегендә зур уңышлар, спорт юнәлешендә, иҗат юнәлешендә уңышларыгыз күп булсын. Аларның кадерен белеп, матур итеп эшләргә һәм яшәргә насыйп булсын. Барыгызны бәйрәм белән. Укучылар алдында Шәйхүнур Ахмадуллин, Ветераннар советы рәисе Галия Әдхәмовалар чыгыш ясап, укучыларга тормышта һәм укуларында зур уңышлар теләделәр. Быел 1нче класс укучыларын укытучы Гөлүсә Миндрахман кызы Нәбиуллина кабул итеп алды һәм уларны беренче булып үз классларына дәшеп кертте. Безнең районда һәм республикада барыбызда беләбез, үсеш стратегиясе булдырды 2030 елга кадәр. Ул стратегиядә инде төп нигезләмә булып тора, кеше капиталын үстерү, кеше капиталына игътибар бирү. Әлбәттә, менә кеше капиталын үстерү ул иң беренчедән башлана безнең әти-әнидән, инде идән һәм инде ул дәвам итә безнең шушы мәктәпләрдә, балалар бакчаларында, ягъни тәскиләйне мәгариф өлкәсенә безнең зур йөкләмә куела, зур бурычлар шушы кеше капиталын туплауда, инде тагында үстерүдә. Без мәгариф өлкәсенә килгәндә моның инде күпмедер эше башланды. Шушы кеше капиталын туплау үстерү буенча ул сыйфатлы кеше капиталын булдыру өчен иң беренчедән кирәк безнең инфраструктура. Инфраструктурага килгәндә менә бүген күреп тордыгыз, шушы Шытсу мәктәбе күп еллар ремонт күрмәгән, ремонтланып, төзекләндерелеп 1 сентябрьгә үзенең ишекләрен белем иленә ачып җибәрде. Монда барлыгы 42 миллион сумлык инде ремонт башкарылды. Бу инде беренче 2 юнәлештә барды. Беренчесе инде республика программа нигезендә, икенчесе инде үзебезнең район бюджетыннан да моңар күпмедер акча сарыф ителде. Һәм инде безнең барыбызда беләбез, бүгенге көндә үзебезнең район үзәгендә Сабада 500 урынлык мәктәп төзелеп килә. Безнең шулай тулай торак күздә тотыла төзергә ул булачак инде үзенең аграр көллият өчен һәм инде безнең сәләтле балалар мәктәбе бар бит инде, менә шунда читтән килеп укучыларга шушы уңайлыклар булдырып, алар анда тора алачак. Яңа уку елы башланып китте. Белем иленә сәяхәткә зур ишекләр ачылды. Дәвам итәбез. Саба аграр көллиятендә студентлар техник, механик, бухгалтер, экономист, төзүче, пешекче, автомеханик белгечлекләре буенча белем ала. Беренче курска быел 92 студентны кабул итеп алганнар. Бәйрәм линейкасында Саба муниципаль районы башлыгы Раис Миннаханов, авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе җитәкчесе Гафур Хасаншин, хуҗалык җитәкчеләре һәм башка мәртәбәле кунаклар катнашты. Көллияттә бу уку елында барлыгы 354 студент белем алачак. Монда алар һөнәр генә үзләштермәй, тормыш кыенлыкларына каршы тора алырлык көчле шәхес буларак та формалаша. Бөтенегезгә кырсыч сәламәтлек, гаилә бәхете, булган игелеген күреп, киләчәктә хыялларыгыз белән матур итеп тормыш итәргә язсын. Иң авыр эш уйлау. Укыганда уйлау ул беренче урында тора. Укырга кирәк була. Инде рәхмәт үзебезнең укытучылар коллективына, монда читергән барлык хезмәткәрләргә, алар барысы да чын күңелдән, чын йөрәктән тырышып, барысын да сезгә бирергә тырышалар. Менә мин әйттем,
Bizning devizimiz da şulay bit indi. Çın көңелдән, çın йөрәктән, ихластан. Быйыл беренче курска 92 бала керсә, 4нче курста 55 студент укый. Тулай торакта барлыгы 230 кеше яшәячәге билгеле. Арча районының Апаз авылыннан килгән Рүзәл Әхмәтовның бу соңгы уку елы. Аның изеннән күрше районнан берничә иптәше дә килгән. Бигәү укыталар. Кружокларга йөрибез, һәр көн сайын укып. Мен үзем 4нче курска җиттем уже. Вот монда алган бөтен белемнең алдагы көннәрдә бик кирәк булачак миңа. Нинди фәннәр буенча белем аласың? Мен үзем строительный бүлегендә укыйм. Укытучыларыбыз бик әйбәт укыталар. Практика буенча да, әдәби бүлекләр буенча да бик әйбәт укыталар. Җәйге вакытны ничек узгарды? Җәйге вакытта мин шул үземнең строительный булып укыгач, дорожныйда эшләдем. Шул төрле нивелирлар белән эш иттек, шулар белән бик әйбәт үткәрдем. Мин Теләче районы Кишемиратак авылыннан шушы Саба агрокөллиятенә укырга килдем. Монда килергә инде минем әтиәнием дәгән бер кеше дә каршы түгел, бар дип кенә тордылар. Һәм инде ишетеп тә беләбез, бөтен җирдә сөйлиләр Саба агрокөллияте дип. Монда килгәнемә бер дә үкенмим, чөнки мин төрле яктан үсәм. Чынлыкта дагы монда бик яхшы белем бирәләр, укытучылары дагы бик ачык, һәр вакыт булышырга туручы. Үзем инде 3нче курска җиттем. Экономист, бухгалтер бүлегендә укыйм. Закирҗан Минушка беренче чиратта рәхмәтебез инде шундый киң күңелле, олы йөрәкле булганы өчен. Җәй вакытында мин шул бухгалтерга укыгачтан КФХ Ахметовада бухгалтер булып эшләдем. Менә син монда укый башлагач, синдә нинди яхшы гадәтләр барлыкка килде? Беренче чиратта бөтен җирдә чисталыкны ярата башладым. Икенчедән ул концертларда катнашу, үзеңне үстерү, беренче чиратта ответственный, җаваплылык булу һәм инде һәр бер эшне җиренә җиткереп эшләү. Җәйге чорда аграр көллиятның барлык студенты диярлек төрле хуҗалыкта хезмәт куйган. Бу егет-кызлар авыл хуҗалыгының киләчәге, яңа белгечләре. Аларны котлап рәхмәт хатлары, акчалата премияләр тапшырырга хуҗалык җитәкчеләре дә килгән иде. Күреп торасыз, быелгы ел безне табигать сынады. Күбегез хуҗалыкларда зур хезмәт куйдыгыз. Безнең район территориясендә, күрше район территорияларында, хуҗалыкларда нинди генә ел булмасын, без инде һәр вакытны шушы табигать шартларына яраклашып, булдырырга тырышып, нинди генә шартларда булганча очракта да авыл хуҗалыгыбызның тармагы тотрыклы рәвештә үсешен дәвам итә. Һәм инде әйткәнемчә, монда сезнең дә хезмәтегез бик зур, аның өчен сезгә бик зур рәхмәт. Инде быелгы уку елында сезгә төпле белем алырга, һәм нигезләрен ныклап үзләштерергә, исәнлек, саулык, иминлек һәм уңышлар теләп калам. Рәхмәт барыгызга. Ayrıldılar, ayrıldılar, kızıl hem haramiler. Ayrım ayrım yılaşalar, мәңгілік болып біздерді. Ayrıldılar, ayrıldılar, kızıl hem haramiler. Ayrım ayrım yılaşalar, мәңгілік болып біздерді. Бүкәл авылыннан Алинә Хөсәйнова көллияткә беренче адымнарын ясый. Әнисе сыман ул да бухгалтер һөнәрен сайлаган. Саба колледжы турында миңа әтиәниләр дә әйтте, туганнар, дуслар да бик мактады. Минем шушы сүзләрдән соң да монда бик укырга керәс килде. Собеседование булган көнне дә бик ошады, укытучылар да бик җылы каршы алдылар. Керүгә дә монда шугалык чиста пахты. Бөтен кеше дәгән сөйли, монда тәртип, уку буенчадан һәм күп конкурслар була, кружоклар үзеңне төрле яктан ачып була, күрсәтеп була. Yaratılan, güçlü,
Уку йылы дәверендә биредә 27 төрле түгәрәк эшли. Студентларның яңа сәләтләре ачыла, үз-үзләрен тотышында уңай үзгәрешләр күзгә күренеп арта. Без аларга яхшы билгеләр, тугры дуслар, яңа ачышлар телибез. Саба Дулкыннары телевидениесында атна информацион программасын дәвам итәбез. Керәнне авылында яшәүчеләр өчен республика көне икеләтә бәйрәмгә тең булды. Биредә 50 урынга исәпләнеп, подрядчы оешма көче белән төзелгән яңа клуб ачылды. Яңа бинада олысы кешесен бәйрәм белән район башлыгы Рәис Миннаханов, башкарма комитеты җитәкчесе Марат Ишниязов котлады. Кызыл тасмаларны кисеп яңа күптән хыялланып көткән бина эшенә үтү иң дулкынландыргыч мизгел. Керәнне авылы балаларының хәтерендә ул мәңгелеккә сакланачак. Авыл халкы бу бүләк өчен төзүчеләргә, республика, район җитәкчелегенә рәхмәтле. Бик зур рәхмәтле үзебезнең дәүләтебезгә булган табышны менә бүлешү, шушындый бәләкәй авылларыбызда да шундый биналар булдыру, юлларыбызны булдыру. Нинди хыялларыбыз бар бөтен сәкене тормышка аша. Бүген дигәндә иртәгә түгел, но шулай булса да әле берсе дә эшләнмичә калганы юк. Бу авылның киләчәге бар. Алдагы елларда яңа юллар төзелер, янәшәдәге бакшандыны экотуризм маршрутына керәчәк. Авыл буларак үстерү планнары да биредә яшәүче халыкны канатландырып җибәрде. 50 урынга исәпләнгән клубта бөтен уңайлыклар булдырылган. Аның мөдире итеп Югары Симет авылыннан Илзат Гафуров билгеләнде. Эшне туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елына багышланган мәдәни чараларны оештырып дәвам итәргә, халыкны клубка ешрак тартырга иде дип җитәкчеләргә милләтебезнең бизәге булган түбәтәйләр бүләк итте. Фольклор түгәрәккә йөрүче авыл апалары бу сәхнәдә беренче тапкыр шатланып чыгыш ясый. Киләчәктә дә дәвам итәрләр дигән ныклы ышаныч бар. 30 август республика көнендә бистәбездә яшәүчеләр өчен ямьле Саба яр буенда матур бәйрәм чарасы уздырылды. Иң элек халыкка районыбыз башлыгы Рәис Миннаханов котлауларын җиткерде. Туган төбәгебезнең якты киләчәге өчен бүгенгедәй тырышып эшләп, бердәм көч куярга чакырды. Районыбыз һәр вакытта да эшкә батыр ул, кызлары белән горурлана ала. Менә бүген дә 5 райондашыбыз Рәис Миннаханов кулыннан дәүләт бүләкләрен кабул итеп алды. Алга таба сәхнәгә район күләм игълан ителгән чәчәкле Саба конкурсы җиңүчеләре күтәрелде. Алар бик күп иде. Бу сафта шәхси хуҗалыклар, күп фатирлы йортлар, шәхси эшмәкәрләр, крестьян-фермер хуҗалыклары, оешма предприятиеләр, мәктәп, балалар бакчалары, мәдәният йортлары айрым номинацияләрдә урыннар бирелеп тәбрикләнде. Матур яшибез. Киләчәктә шулай матур яшәргә ясын. Кем тырышкан, чын күңелдән бик зур рәхмәт. 2нче елга да бу конкурс дәвам итәчәк һәм инде призлары ишә дә артачак. Бәйрәмне сәхнәдә үзебезнең үзешчәннәр дәвам итте. Гармунчылар, җырчылар, фольклор төркемнәр иң матур чыгышларын бүләк итте. Халык аларга кушылып җырлады һәм биеде. Уеннарда катнашып бүләкләр итте. Республика көне Сабаллар күңелендә менә шулай матур тәэсирләр калдырып үтеп китте. Кичә район башлыгы Рәис Миннаханов почта һәм телеком хезмәткәрләре белән очрашты. Оешмаларның эшчәнлегенә багышланган җыелышта Татарстан почтасы идарәсе директоры урынбасары Светлана Гришина да катнашты. Иң элек Саба районы почта бүлеге җитәкчесе Рафил Захидуллин ел башыннан шушы көнгәчә башкарылган эшләрен соннарда күрсәтеп чыгыш ясады. Саба почтамты Саба, Теләче, Арча, Балтач һәм Мәтнә районнарын үз эченә ала. Сабаның үзендә 118 кеше эшли, 34 миллионнан артык сумлы хезмәт күрсәтелгән. Куелган планы 100% үтәп барабыз дип белдерде ул чыгышында. Светлана Гришина үз чиратында Сабалар эшчәнлегенә зур бәя бирә. Почта эше бик авыр хезмәт диде ул. Бик күп проектлар тормышка ашырыла, шул ук вакытта халык белән аралашуны да бетермәскә кирәк иде дигән фикерен җиткерде. Рәис Миннаханов сезнең хезмәт үзенең кирәклеген югалтмаячак, элемтә тармагының киләчәге зур дип белдерде. Район даими үсештә, заман белән бергә атларга тырыша. Яңалыкларны район беренчеләрдән булып кабул итә. Аларны үзләштерүдә, халыкка җиткерүдә сез беренче сафларда дип шулай ук аларның хезмәтен бәяләп узды. Бу тармакта иң борчыган мәсьәләләрнең берсе түбән хезмәт хакы. Киләчәктә аны лаеклы дәрәҗәгә күтәрергә иде дип район башлыгы Татарстан почтасы идарәсе директор урынбасарына мөрәҗәгать итте. Һәм бу уңай хәл ителер дигән теләктә дә каласы килә.
Шулай ук көндә дистә чакрымнарны җәяүләп, авыр сумка күтәреп, гәҗит, журнал, хат таратучы почтальоннарны транспортлы итү район башлыгының тагын бер зур хыялы. Җыелышта Тателеком оешмасы алдында торган мәсьәләләр турында да сөйләштеләр. Районыбызда саф сулы ямлы соба экологик проекты дәвам итә. Аның чираттагы тукталышы Килдебәк, Туктар, Юлбат авылларында булды. Тулырак Диләрә Җаббарова хәбәрендә. Килдебәклеләр кунакларны шилтерәп агып торучы көмеш сулы пекарня шишмәсе буенда каршылады. Элек биредәге тау өстендә колхозның пекарнясы булган. Ипи пешерү бинасы инде хәзер булмаса да, исеме мәңгелеккә шишмәгә беркетелгән. Килдебәк авылының шилтер шишмәләре бик күп икән. Собирҗан, Мөдәрис, Нури, Изгеләр, Тимерче шишмәләре авыл халкын тәмле сулары белән куандырып торалар. Биредән саф сулы шишмә суларын эчеп күп кенә билгеле шәхесләр чыккан. Шуларның берсе Саба төбәгенең Йөзек кашы Зөфәр Шәйхетдинов. Шагыйрьнең бик матур шигырьләре укылды. Зөфәр абый сүзләренә Рәйсә апа Имамиева ки язган Килдебәгем җырын Мөдәрис абый Якупов башкаруында тыңладык. Бар җирләрдән артыграк итеп сөйдем сине, әй Килдебәгем. Күңелемә илһам бирүчесин. Күмәк хезмәт халкыбызның буыннан буынга килгән гореф-гадәте. Ак калфак фольклор коллективы бергәләп кымган агарту күренешен тәкъдим итте. Түбәтәй, йөзек салышлы, бармаклы йола уеннары күрсәтелде. Үзебезнең авылны бик яратам. Авылыбыз кешеләре уңган, булган. Бәйрәмнәрдә дә шушылай мәдәният йортында эшләгәч, бик актив катнашам. Үземдәген бергә шулай дус, тату итеп эшлибез. Безнең бу уеннар инде менә шу алдагы көнгә, алдагы балаларыбызга, аннар оныкларыбызга инде Алла бирсә, шушы йолалар югалмасын, шулай дәвам итсен дип, шишмәләр шулай караулы булсын дип. Аллага шөкер, бүгенге көндә авылыбызда бик күп шишмәләр бар. Бөтенесе шулай тәртипле, җыштырылган инде, юллары ачылган, чабылган. Авыл халкы да бик тәртипле. Шишмә буйларында бернинди шүпләр калдырмыйлар, кирләр шәйкарга төшәләр. Кошкортлар никкә шәйкарга төшәләр. Бер нәрсә калмый, шул кадәр чиста. Әле мондый улак будка ишикли ясалмаганнары да бар. Андыйлары дагын улаклыгына да тагы бик күп шишмәләр бар әле. Бик матур. Аннары яңадан менә елгаларга элек шүпләр ташлаулар бар иде, һәр андый нәрсәләр бер юк. Бөтен елгаларыбыз шундый чиста, караулы, тәртипле. Бер менә күзе белән нидә эзләсәң дә шүптә табып булмый. Үз авылларын чын күңелдән яратучы ватанпәрвәрләр яши икән биредә. Луиза Нури Әхмәтова мәсәлән үзенең мәхәббәтен туган авылым Килдебәк дип атаган шигыре аша белдерә. Безнең авыл бик матур. Исеме аның Килдебәк. Килдебәкне белмәгәннәр булса булыр бик сирәк. Аның биек тау башлары, күп төрле шишмәләре, зәңгәр күктә очып уйный, шуар күбәләкләре. Чарада катнашкан Саба һәм Теләче районнары буенча баш эколог Ришат Билалов авыл халкына изге теләкләрен җиткерде. Инде алга табадаган барыбыз да исән-сау булып, шушы үзебезнең табигатыбызны, яшәгән мөхитебезне чисталыгын саклап, матур итеп яшәсәк инде, теләкләребез. Шишмәләр инде ул мәңге ага, аккан агаша Алла бирсә. Шуңа күрә кеше килә китә, шишмә мәңге кала. Килдебәкнең саф суын туктарлыларга бирү өчен Саба үзәкләштерелгән китапханәләр системасы директоры Ләйсән Билаловага тапшырдылар. Мишел иң саф сулы елгаларның берсе. Ул зур елгаларга куя, һәм иделләргә куеп, аннары ул инде үзе юл ала бит. Һәм менә шушы мишәнең башланып киткән урыныннан шишмәләр, елгалар буенча без экологик сәяхәткә һәм эстафета итеп менә шулай тапшырып барабыз. Иң беренче без аны башладык Мишәбаш ел авылында, ул авылны узып итеп, Кукмара ягына чыгып, урман иченнән агып төшкән шишмәнең безнең якка керә торган өлешендә иң беренче без суны алып, аны экология министрлыгына тапшырып, анализларын белү өчен шушы урыннан бик матур итеп таң суы алу йоласы белән башланып китте. Проект шулай ук Каскаш елгасы буенда урнашкан Туктар авылында дәвам итте. Әлеге авыл җырларда телгә алынган Шәкүр һәм Җамалы шишмәләре белән горурлана.
Ак Калфак клуб берләшмәсенә йөрүче Сония һәм Мәрьям апалар сырлы бәләк белән кер юу буенча мастер-класс күрсәттеләр. Безнең яшьлек кечкенә вакыттан ук бөтен гомеребез шул су буенда үтте инде. Табак савытларны жудык, сифаратларны кымнар белән юып шайтып, аннан соң инде бөтен кирләрне, носкиларны әпшеп сырлы бәләкләрдә ышкып 30 еллап читтә йөреп кайттым. Шушы сулар тартып кайтарды, сагынып. Әти безнең гомер буе тракторда эшләде, соңгы гына инде кирпич заводында эшләде. Шушы менә шушы су буйларына төшеп, әнинеке әлдә хәтердә мин әтинеке теге мазутка майга буялган куфайкаларын, телогрейкаларын селти су ясап, элек порошоклар, сабыннар тоже исәплегенә булды инде ул. Шул селти суына җибетеп куеп, шушы сырлы бәләкләр белән сугып юатырган, ягъни телогрейкаларын аны әйбәтләп чайкап, һәм үзебездәге кыш көннәрендә бала вакытта әниләргә булышыр яшькә җиткәч, кыш көннәрендә дәген су буена төшеп кирләр чайкайтырган идек. Ак әбиләр белемнәрен киләчәк буыннарга да тапшыру өмете белән яналар. Сония апаның оныгы Нариман Исхаковның мәсәлән яшерен хыялы да бар икән. Ризван чишмәсен ашам дип йөри инде ул. Менә кайчан булыр? Алар инде төшсәләр инде шушында дәван иде. Әйдә балыкларга коймага ашатыйк дип теге жука ташларны алып, менә шунда суга атып, аннары соң тауга хәтле менеп, менә шайттырып йөрибез инде. Менә тауларыбыз да бик матур булып китте, агач утыртачаклар. Чарада туктарның тәмле суларын эчеп үскән Татарстанның ат казанган артисты Тәслимә Низами да катнашты. Автор башкаручы авылдашларын матур җырлары белән сәламләде. Җамали гариф чишмәсе, улак суы бик тәмле, тауларында гөмбәш иләк су буйлары бик ямлы. Их туктарымга балкып яна утларың, синдә җырлы булса икән бәхетле минутларым. Сөлгеле уенын карап хозурланганнан соң туктарларның чиста суларын алып, бай тарихлы Юлбат авылына сәфәр тоттык. Юлбатлылар проектта катнашучыларны Сабантуй аланында каршы алды. Бер якта пылау пешә, самавыр кайный, җырмың тавышы тынып тормый. Кыскасы, чара чын бәйрәм төсен алган. Алла илгән басулары, китмәйинде диеп юлы баттым. Тагын китәм инде еракларга, сагынырмын сине юлбатым. Авылыбызны 4 яктан 4 чишмә саклый ди авылның аксакалы, шәҗәрәләр төзү ustaсы Наил абый. Ә бер чишмә бигрәк тә мулсулы, 7гә кадәр санаганчы бер чиләк мөлдерәп тула икән. Чишмәләр ул төп яшәүче гына инде. Менә белгәннән бирле шушы чишмә biz үзебез белгәннән бирле шушы ярый хәзер менә өйләргә су кергән, Аллага шөкер. Элек бил чишмә иде бит. Мин хәзердә сокланып ул әниләр шул чишмәдән бит башта ярты чакырмара мунча ягарга кирәк име. Сыерына бөтен су ташыганнар. Чишмәсе яшәүдә түгел. Чарада катнашучыларны күп шигырьләр, хикәяләр авторы Түлешкә авылында туган Рөстәм Зарипов та сәламләде. Әбием сандыгының серләрендә ачтылар биредә. Сабантуй бәйрәменә яулык җыю күренеше дә тәкъдим ителде. Ә мунча себеркесен иң оста бәйләүче Гөлниса апа икән. Себеркене җәй көне юкә чәчәк аткач җыялар. 12 июльгә хәтле бер атна, 12 июльдән соң бер атнадагын җыярга ярый. Кайын ботакларын су буенда үскән кайыннардан җыйсаң, бигрәк файдалы шифалысы күбрәк була. Себеркене ике кул калдырырлык иттереп, тутарлык иттереп, собагыннан бәйләргә кирәк ике җиреннән. Беренчесен яфракның төбеннән үк, икенчесен төпнең ахырындан бәйләргә кирәк яхшылап. Мунча себеркесен мунча яккач, салкын суда сәгать ярым, бер сәгать салкын суда тотарга кирәк. Яфраклары кыйылмас өчен. Безнең әби мәрхүм Җаныкаем әйтә торганы, иң беренче чабынганда табан астыгызны чабыгыз дип. Табан астында бит инде бик күп нокталар бар, шуларга нигә тишең сызылмас ди торганы. Бу минем үземнең тәҗрибәмдә үтелгән инде. Чыннан да мин яшь чагында бик чабынадыр, бик яратадыр чабынырга. Иң беренче шул табан астыны чаба торган идем. Менә 37 яшемдә генә беренче тапкыр чимсызлады. Менә пайдасын бик күп һәм борынгыларның әйткән сүзләре бик дөрес. Проектның символы көмештәй саф су тутырылган шешә Бигәнәй авылыннан килгән кунакларга тапшырылды. Бик күркәм чара бу.
Ora mana ko'ngil suyuna shu yashkada ali Şişme turunda uylausa elek biz uylamidiriqda Şişme gaziz bo'lsa da. Shu mana yoshlar yig'ilib Şişmeni madhiya jırlab olgan o'zimizni bet to'ldirgan shu ne bileyim bek zo'r ber. Chunki ol kishi ko'ngilidan chiqmay. Ikkileşakta da meni sanam Şişmelerini qarab, ani sana derecesine yetkirib bizep ne deb turlar deb sanam. Тырыш халкыбыз булганда, тәннәргә сихәт, җаннарга рәхәт бирүче шишмәләребезнең җыры тынмас. Атна информацион программасын спорт яңалыкларына күзәтү ясап дәвам итәбез. Быелгы җәй тәгәрмәчле чаңгы спорты белән шөгыльләнүчеләр өчен ирекле ярыш белән тамамланды. Аргамак картодромында республиканың берничә район шәһәреннән бу спорт түрен үз итүчеләр узышты. 1992 елдан бирле лыжи-роллер, ягъни тәгәрмәчле чаңгы аерым спорт түре булып исәпләнсә дә, чаңгычылар аны яңа сезонга әзерлек буларак та кабул итә. Сюжетка күз салыйк. Бу көнне 9 төрле яшь категориясы буенча 80 спортчыга старт бирелде. Көчле җил каршылык тудырса да чыныккан чаңгычыларга бугына киртә була алмый. Әлеге спорт түре буенча тренер Улукбек Ваисов Шәмәрдәндә бер юлы 3 төркем белән шөгыльләнә. Район күләмендә һәм республика күләмендә призга кергән балалар бар, урыннар алган балалар. Менә аның берсе инде Хуснудинова Аделя. Менә теге елны республика ярышларында, республикада үз яшь категориясында җиңүче дә булды, призга да эләкте. Менә бу елны менә кичә генә кайттылар, кичә генә Сарман район Җәлил поселогында кросста чаңгычылар арасында беренче урын алды. Рольләрдә авыррак булып, рольләрдә егылып, призга кире алмады. Менә бүген Саба районында, Саба беренчелегендә республика күләменнән җыелган чаңгычылар арасында җәйге чаңгы подготовкасында инде шул йомгаклау ахырында рольлер ярышлары үткәрелә, лыжи рольлер ярышлары. Менә шул ярышында җыелдык. Менә ул ярышта как раз үз категориясында Аделя да җиңде. Аның инесе дә монда катнашты ул категорияда. Хуснудинов Булат. Әдилә Хуснудинова 2008-2009 елгы кызлар арасында финишка беренчеләрдән булып килде. Һава торышы уңай булмаса да, спортчы кыз тизлекне җиңел җыйды. Сразу на первом круге разгоняться не стоило, поэтому на втором круге уже я старалась и смогла занять первое место. Конкурентлар көчле идеме? Көчле. Алар тоже занимаются этим спортом очень долго, поэтому было очень трудно с ними. Әлеге спорт белән син ничә ел шөгыльләнәсең? 3 ел. Кыйммәткә төшәме менә бу спорт белән шөгыльләнү? Бик кыйммәт. Киемнәр дә, палки, вот эти ботинки, лыжи. Ничә сумлап бәяләрен хәтерлисеңме? Палки примерно 8000, ботинки от 5000, лыжи тоже очень дорогие, примерно 20-30 тысяч. Лыжи-роллерлар спорт инвентаре буларак 30-нчы елларда Төньяк Европа һәм Италиядә барлыкка килгән. Беренчеләре Швециядә, соңра Германиядә җитештерелә башлый. Хәзер ул елдан-ел популярлашып спортның бер төренә әверелде. Чаңгыдан аерылууча шул чаңгы техникаларын кабатлау инде җәй көнне онытмаска, организмны шул техникаларны шул мускуллар әзер булыр, әзерлеген тутып тору, шул мускуллар аты сразу чаңгыга бассаң, йөгереп ниле кросслар гына чабып, велосипедларда йөреп, анда икенче, ә монда барыбер икенчерәк ниләр эшләнде. Мускуллар шуңа күрә җәй көне күбрәк кулланыла инде шул роллер түрендә дә чаңгы техникаларын кабатларга. Имитация дип атала инде. Физик тәрбия буенча Бөтен Россия Олимпиадасы җиңүчесе Мөхәммәд Гайнетдинов мондый ярышта үзен беренче тапкыр сынай. Мин Кукмарадан килдем. Шуннан да мин лыжи роллерда беренче тапкыр соревнованиеларда катнашам. Карабыз ничек булыр. Булай тренировкалар ничек соң әзерлек? Тренировкалар була. Атнага 3-4 тренировка точно була лыжи роллердан. Кукмарада бармы мөмкинлекләр шөгыльләнер өчен? Минемчә бар. Условиялар бар. Лыжи роллер белән күп кеше шөгыльләнәме сездән? Ничә кеше килдегез? Кукмарадан 10-нан артык кеше килде. Игезәк кызлар Динә һәм Дилә Сидиковалар призлы урында. Актив кызларга Сабай җирендә оештырылган ярыш аеруча ошаган. 7 яшьтән заниматься итә башладым лыжи белән. Хәзер ничә яшь сиңа? 11. Ни өчен әлеге спорт төрен сайладың? Нравится итә. Ошаттым. Бүген ярыш ничек үтте синең өчен? Әйбәт, 3нче место алдым. Бүген алдым.
Birinchi o'rin oldim. 2 topqir yarışdım. O'sha menga yarış bu lыжыда да мне хакы җитә, лыжыда йөрибез хәзер, урыннар алабыз. Миңа ошый бу ярыш. Яшел Үзән, Күкмара, Нократ аланы шәһәре, башкалабыз Казан, Түбән Камадан килгән спортчылар ярышта үз яшь категорияләрендә лаеклы урыннарын алды. Эстафетада беренче урынны Яшел Үзән, икенчене Шәмәрдән командасы яулады. Измәлеләр 3нче урында. Узган елларда Олимп стадионында футбол ярышлары булып үтте. Байлар Сабасының Сабагра командасы 2нче лига командалары арасында 2021 елгы футбол буенча Татарстан Республикасы беренчелегендә җиңүче булды. Финалда Сабагра командасы Ознакайдан Ознакай командасын 8-2 исәбе белән тормар итте. Киләсе сезонда Сабалылар республиканың беренче лигасында чыгыш ясарга ниятли. Спортчыларга уңышлы уеннар телибез. Хөрмәтле телевизор караучылар, безнең атна информацион программасы шуның белән ахырына якынашты. Кыска вакытлы рекламадан соң безнең чыгарылышны җырым бүләгем тапшыруы дәвам итәчәк.